Узган елларда Зәйдә нәфис гимнастика буенча йолдызлык турниры узды. Иң көчлеләр исеме өчен 2006-2017 елларда туган Татарстанның төрле почмакларыннан күрше Башкортстан Республикасыннан гимнастлар көрәште. 2 көн дәвамында судьяларга төркем күнегүләрен, ярышларда катнашучыларның индивидуаль программаларына бәяләргә туры килде. Матур Сикей төркеме Алабуганың иң яшь гимнастлары, тренерлары белән бергә алар җиңүгә өмет баглый. Без бергә яхшы кәеф белән җиңәргә дип килдек, ниятләгәнгә ирешербез дип ышанабыз. Кызларның ярышларга тренердан тыш әти-әниләр дә әзерли. Светлана Меликова кызын Әлмәттән ярышларга алып килгән. Төркем кызларының барысына да макияж ясаган. Кызлар бүген төркемнәре белән чыгыш ясаячак. Аларның макияжлары да бер төсле булырга тиеш ди Светлана Меликова. Бүләкләү тантанасына күп гимнастлар беренче мәртәбә бүләк алды. Медальләрнең бер өлешенә Зәйданын лаеклы яклаган кызлар ия булды. Резима Кашапова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.